Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hörmәтле тамашачылар, сезнең белән мин Резидә Салахова. Аллага тапшырып без башлыйбыз. Хәерле сәгатьтә. Бүген тапшыруыбызның кунагы җырчы, алып баручы Гөлназ Сираева. Ассаламу алейкум, Гөлназ. Ва алейкум ассалам. Бик шатбыз сине күрергә. Соңгы елларда җомга намазларын калдырмыйсың, дини бәйрәмнәрне калдырмыйсың, бәйрәм итәсең. Ислам диненә якынайдың кебек. Бу чыннан да шулаймы? Бу сорауга мин булайрак җавап бирер идем. Соңгы елларда дигән төшенчәне куллану бик урынлы да түгел. Чөнки инде дин белән минем бәйләнешем башлангыч классларда укыганда ук, мәсәлән, 7 яшьтә дип әйтим, инде менә каникуллар вакытында авылга кайта идем, әтинең туган авыл Тукай районы Күскәй авылына. Минем әбием инде намазларны калдырмыйча бөтен дугаларны белә торган, хәзер инде ул әби исән түгел. Әби, Аллага шөкер, 90 яшькә хәтле яшәде. Безнең белән бик озак булды, теге дугаларын өйрәтте. Шул вакыттан бирле әби миңа дугалар өйрәтте. 7 яшемнән ук инде мин теге менә основной дибез бит инде дугалар, теге кыска дугалар, инде әлхәмнәр, кылхалахларны, шуларны миңа кызым өйрән дип шул җәйге каникул вакытында миңа дугаларны шул вакыттан ук өйрәндем инде мин дугаларны. Шуңа күрә дин укытучым, иң беренче дин укытучым ул инде әлбәттә минем әбием. Ну, күптер инде андый кешеләр, имеш, безнең гадәттә әбиләр өйрәтә бит инде дингә. Әниләр ничектер теге эштә бит инде алар әбиләр намазларын укыйлар, шуңа күрә шул вакытта мин беренче тапкыр күрдем ничек намаз укыла, менә никтер ул миңа күндерде. Иң беренче мөселманның, ни дигән, нәрсә дигәне ул, мөселман кешесе үзеннән соң да иманлы дәвамчысын калдырырга тиеш. Дин юлында булган дәвамчысын дип. Шуңа әби миңа менә дугалар өйрәтте. Һәм мәктәптә укыганда ук инде, мәсәлән, экзамен, иртәгә экзамен икән, мин кич белән белгән дугаларымны бөтенесен укып, сорап, Худайдан мин теге әйбәт укыдым мәктәптә. 5-легә генә укыгач, миңа бернинди башка билге миңа кирәк түгел. Миңа бары тик 5-ле генә кирәк. Миңа 4-ле ул уже билге түгел, ул 4-ле булса ул трагедия. Шуңа күрә 5-ле булсын дип әзерләнеп, йокларга ятар алдыннан бөтен дугаларымны укыйдым. Үземнең теге әзерләп куйган ниндидер башымда схема да бар. Нинди схема буенча кайсы дугаларны укыйм, менә нинди сүзне әйтәм, менә шулай. Һәр вакыт мен шулай укып ята идем һәм Аллага шөкер, 5-ләр менә ала идем. Теге кайсы бер вакытта 4-ле алсам, әйтәм, ой, мин, наверное, нәрсәндер укып җиткермәгәнмендер. Менә шулай инде. Шуңа күрә дин ул вакыттан ук килә инде. Син бит дөньяның төрле почмакларында булган кеше, дөньяның иң матур, иң зур мәчетләрен күргәндә, күңелеңне нинди хисләр биләгән, хәтерлисеңме? Төрле почмакларда дип бер 8-9 илдә булдым инде. Әле бу инде субханалла. Әле иң башы гынадыр дип уйлыйм. Шулай. Сәяхәт итәргә миңа ошый. Чыннан да мин алга таба да Алла берсе сәяхәтләремне дәвам итәргә исәп Абу-Дабида булдым, теге дөньяның иң зур ак мәчете диләр бит инде аны, Шейх Заид мәчетендә. Әле менә теге елның ноябрендә гына булдым бит әле мин анда. Хисләр аны сөйләп бетереп булмый. Анда менә килеп керәсең дә, күңелгә шундый тынычлык иңә, ниндидер рәхәтлек иңә, аннан чыгып китәсе килми. Менә анда йөрисең, анда әллә нәрсә эшләмисең бит инде, йөрисең, карыйсың. Но бер караганда теге бер максат та юк бит инде анда йөргәндә, бары тик карап кына йөрисең. Ну шул хәтле рәхәт. Анда көне буена йөрсәң дә миңа калса, теге бер дә чыгып китәргә теләк тумый. Күңел тынычлыгы. Күңел тынычлыгы. Теге экскурсия белән анда баргач, ул хәтле йөреп булмый барыбер. Аннары андый мәчетләр, шундый теге сооружениялар дип әйтимме соң, инде русча әйткәндә, место силы диләр, татарчасы ничек була икән инде аның. Үзеңә көч туплау җире, татарча әйткәндә. Шуңа күрә мин анда йөргәндә инде барлык теге теләкләремне теләп йөрдем. Анда бөтен дөнья мусульманнары шунда агыла бит инде. Шуннан да әллә нинди менә сихри көчкә ия урын ул. Минем хәтта бер танышым әйткән иде, менә анда
теге ислам иле булгач бит инде бөтен кеше шундый дөрес яши һәм шунда яшәп каласы килә диде. Синдә булмадымы андый? Яшәп каласы килми минем. Әлегә менә шул теге 8-9 илдә булдым. Берсендә дә яшәп каласы килми. Минем Казаннан да яхшысы юк. Үзебезнең Татарстанда да яшисе килә. Ә чит илләргә теге сәяхәткә чыгып керергә, рәхәт күрергә, башка мәдәниятләр белән танышу өчен. Башка культураны күрергә, башка үзебезнең чит илдә бик күңелле булса да, кызык булса да, барыбер үзебезнең илгә җитми шулай бит. Ничектер Туган җир инде. Без инде монда туган, шуңа беркайчан да минем чит илдә яшәп каласым, монда яшәп калырга дигән фикер туганы юк. Гөлназ әйтәле, кешенең иманын нәрсә ныгыталы? Ул теге бер генә бер генә сыйфат түгелдер. Мин уйлыйм, менә булганына шөкер итә белү, рәхмәтле булу. Хөрмәт, әти-әниләреңә хөрмәт. Менә шул әти-әниләргә рәхмәтле булу, туган якка хөрмәт белән карау, кешеләргә хөрмәт белән карау, һәм һәрбер очраган кешегә рәхмәтле булсаң, ничектер менә мине шул ныгыта, мәсәлән, белмим кемне ничектер. Аңлашылды. Көч бирә. Иҗатыңның иң башында син Флора апа Сөләйманова белән һәм Дүнә апа Тимергалиевалар белән эшләгән кеше, шулай бит, нинди көчле, бөек шәхесләр. Алардан син нәрсәгә өйрәндең? Һәр вакытта да кешеләрдә мине сокландыра кешелек сыйфатлары. Мин күбрәк карыйм кешенең профессиональ яктан нинди дәрәҗәдә булуына түгел, кеше буларак нинди кеше икәнлегенә теге тавтология булса да, шуңа күрә һәрбер кешедә мин күрәм теге личность, шәхес күрәм. Аерым бер талантын түгел аның, ниндидер. Була бит ул менә талантлы кеше, но Кеше буларак. Кеше буларак ничектер менә ошап бетми инде ул кеше, мәсәлән инде. Менә алар шуннан да кеше буларак кешелекле шәхесләр. Димәк, алардан син кешелек персональ яклан гына түгел, кешелеклелеккә дә өйрәндең. Теге шул ук техника вокалыга, мәсәлән, тырышсаң өйрәнеп була, шулай бит. Кеше булырга, белмим, бик кыендыр ул өйрәнергә. Бик тырышсаң буладыр, но ул ана сөте белән кергәндер шунда. Ничектер тәрбия белән, менә кешелек сыйфатлары мине сокландыра. Рәхмәт. Гөлназ, моңсу тема булса да, шушы темага да тукталыйк. Тормышыңда сынаулар әз булмаган? Күп. Һәм син шушы сынауларны лайыклы дәрәҗәдә дип әйтим, инде җиңеп чыккансың. Сиңа нәрсә булышты, нәрсә терәк булып торды? Бәлки кем терәк булды? Менә кыен сорау бу минем өчен. Чыннан да. Белмим, Әллә авыр мизгелләрдә берәү дә кулын сузмадымы? Якыннар, туганнар, алар бит инде һәр вакыт янәшәдә. Туганнар, Аллага шөкер, теге әтиебезнең 7 бала туып үскәннәр алар. Шуңа күрә минем двоюродныйлар бик күп. Хәзер бит инде теге бер туган энем юк бит инде. Ну, двоюродныйлар без 14. Без 14 двоюродный. Кайсы бер троюродныйлар белән дә бик яхшы аралашабыз без. Туганнар гомумән Аллага шөкер. Күз тимәсен дип әйтмәсәң. Кайсы бер вакытта мин гаҗәпләнәм инде. Үзләренең ике туган сеңелләре, абыйлары белән аралашмаган гына да түгел, хәтта араларны теге белмиләр дә, андыйлар да бар бит, әйме? Без кайсы бер вакытта үземнең 3 туган сеңлем белән, мәсәлән, каядыр минем белән эшкә дә барырга мөмкин инде ул каядыр. Әйтәм, бу минем сеңлем. Бер туганмы? Әйтәм, юк, 3 туган. Кешеләр кайсы бер вакытта шулай карап куялар, ничек инде 3 туган сеңлем белән, без аның белән, мәсәлән, теге шул дәрәҗәдә якын. Бергә үскән кебек, теге бер гаиләдә тәрбияләнгән кебек. Без менә Аллага шөкер, шундый дус тату булып яшибез. Һәм шул туганлыкларның көче дигән җирдә бар бит әле минем. Юкка гына түгелдер инде ул. Туганнар минем таянычым, ул туганнар. Дин сиңа ярдәм иттеме шул? Авыл Әлбәттә, кеше бит инде авыр мизгелләрендә Худайга ялвара башлый, шулай бит Аллаһ Тәгаләгә дугалар кыла башлый. Минем һәр вакытта ул.
Аллага шөкер. Теге шатлыклы вакытта да мин әйтәм, ой Ходаем рәхмәт димен. Рәхмәт. Теге авыр вакытта гына түгел. Авыр вакытта да сорыйм. Хәтта мин шатлыклы вакытта Ходайны күбрәк искә төшерәмдер. Рәхмәт дип. Рәхмәт дип, рәхмәт. Кайсы бер вакытта шул рәхмәт әйткәндә хәтта күздән яшь тә чыга. Менә шулай була. Ихласлык, чын күңелдән рәхмәт әйтсәң, шулай була. Әйе, күздән яшь чыга. Дин, мин аны теге акцентлап әйтмим, чөнки ул һәр вакытта минем ишемдә. Кайсы бер вакытта менә бу инде минем фикер, дин дип кеше күбрәк атрибутикага кирип китә. Андый кешеләр дә бар. Ну, мин кагыласы килми бу темага. Ә минемчә дин инде ул кешенең күңел халәте ишендә. Ничектер теге яулык бәйләп кенә бөтен кануннарны истә тотып кына, ишендә кешеләргә карата хөрмәт, рәхмәт булмаса, дөрес була микән дигән сорау туа. Дөрес була микән? Бары тик внешне атрибутикага гына табыну, ул бик дөрес түгел минем фикерем буенча. Димәк, иң мөһиме күңелең саф, чиста булырга тиеш. Әйе. Ак төс нәрсә билгесе? Ак төс минем яраткан төс ул. Шундый яратам. Менә бит әле бүген дә актан минем ак концерт күлмәкләремдә, җәйге киемнәремдә бик күп. Ак төс ул сафлык, Җомга көнне хыяллар чынга аша. Бар эш кирегә килеп торса, син нәрсә эшлисең? Киресен эшли башлыйм. Хөрмәтле тамашачылар, сез Хозур ТВ телеканалын карыйсыз. Хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта бүген җырчы, алып баручы Гөлназ Сираева. Гөлназ, син артист булгач инде һәр вакыт юлда, шулай бит гастрольләр, теге шәһәргә, бу шәһәргә, теге районга, бу районга. Хәтта берничә көн ялым туры килсә, мин юлны сагына башлыйм дисең. Җинәк да шулай юлны бик яратасыңмы? Яратам. Аллага шөкер яратам дип әйтим, чөнки минем бу профессия белән юлны яратмасаң, алай иттереп йөреп тә булмас иде. Һәм үзем рульдә йөрим бит әле мин. Белмим инде, ничектер бала чактан шулай килгәндер, минем әти шофер, водитель. Мин садикка балалар бакчасына бармаган көнне әти белән чыгып китә идем. Ул теге бензовозда да йөрде инде ул, теге ниндидер шәһәрдән шәһәргә бензиннар йөртте шунда. Мине үзе белән алайды, шундый рәхәт булайды ул. Бала чактан ул килә, ул юлга мәхәббәт дип әйтим, соң юлларны ярату. Әти үзе белән алса, миннән дә бәхетле кеше булмый иде инде бу вакытта. Һәм хәзер дә нәкъ шулай. Юлда ничектер минем менә фикерләремне мин җыеп, ниндидер идеялар тудырам мин. Мин, мәсәлән, өйдә тек кенә утырганда, ниндидер вакуум барлыкка килә дип әйтим соң. Кайсы бер вакытта, мәсәлән, шул Чаллы Казан юлын таптым бит инде мин. Авыл инде минем атнасына 2 тапкыр ансы гадәткә кергән. Кайсы бер вакытта, хәтта менә юлда бару вакытын мин күбәйтәм. Берәр җирдә кафега туктап, ашыйсы килмәсә дә юри берәр чашка чәй алам да. Блокнотымны алам да, ручкамны алам да, фикерләремне язам. Чөнки юлда миңа килә яңа фикерләр. Шул клипларның сценарийлары килә. Шул бераз шигырьләр дә язам бит инде, шигырьләр дә туа шул юлда. Димәк, тагын бер туктап уйлану өчен бер мөмкинлек. Ошый миңа юлда йөрү. Хәтта безнең тапшыруыбызга килгән иде журналист Илдар абый Кыямов, ул да шулай әйткән, без гаиләбез белән машинага утыргач, ничектер бер менә шушы ябык урын булгангамы безнең серләребез ачыла башлый һәм без гаилә белән ачыктан-ачык сөйләшә башлыйбыз дигән иде. Хәтта шулай иде. Күрәсең, менә шушы ябык пространство ниндидер бер уйларны, ниндидер идеялар ачыла менә. Ябык пространство, аннары менә тәрәзәдән карыйсың бит, әйме? Һәм табигать пейзажы үзгәрә бара. Ул бит үзгәргән саен ничектер уйлар да, яңа фикерләр барлыкка килә. Син еш кына хәйрия концертларында катнашасың. Сине хәйрия концертларында күрәбез. Менә бу эшкә ничек килдең? Һәм нәрсә бирә сиңа менә шушы хәйрия концертларында чыгыш ясау?
Белгілі бұл бушлай бит инде. Бушлай. Моның өчен бернинди хезмәт Әйе, калмыйсың әйе. син. Буш вакытым булса, ул теге ул каядыр барасың, булмаса ул көн эшем булмаса, рәхәтләнеп катнашам хәйрия концертларында. Ул бит концертларда катнашу түгел. Гомумән мин кем генә ярдәм сораса да ярдәм кулы сузарга әзер. Чөнки белмим инде мин. Бар бит инде ул гел акчага гына табыну дөрес түгел дип уйлыйм мин. Миңа да кеше ярдәм итә, мин дә ярдәм итәм. Ул бит энергообмен дип әйтимме соң инде. Әйе. Шуңа күрә ничектер ябылып кына, юк мин теге акчага гына эшлим дип ябылу минемчә дөрес түгел. Бу минем фикер. Башка кеше сабыйга, ул мохтаҗга күпме файдаң тия. Шулай. Ул бит инде мәсәлән кешегә ярдәм итә алу үзеңә бер рәхәт бит инде. Канәгатьлек. Канәгатьлек. Шул ук мәсәлән даже Инстаграмда мен ниндидер видеодан берәр нинди кешегә файда бирердәй берәр анда сторис яздырсам, яки пост куйсам, кешегә берәр нинди ул бит ярдәм төрлечә булырга мөмкин. Кайсыдыр мәсәлән менә бу китапны укыдым да ул миңа булыштым, һәм шул кеше ул китапны алып укый да, аңа да булыша. Бу да ярдәм минемчә. Кайсы бер вакытта кешене дөрес юнәлешкә кертеп җибәрү менә ул да ярдәм була. Шуңа күрә төрле яклап кешегә ярдәм итә алсам, мин үземне бәхетле итеп хис итәм шул моментта. Аллага шөкер. Инстаграмга әйләнеп кайтсак, еш кына сорыйлармы? Менә безнең балабыз авырый, акча җыябыз. Андый очраклар хәзер бик күп. Әйе, куегыз әле битегезгә дип. Әйе. Андый очраклар күп. Куям, мөмкинчелек булганда куям. Ләкин һәрбер кеше игътибар итә микән моңа? Миңа калса артык күбәеп китте, шулай бит. Теге нитеп кенә үткәрәдер инде аны. Теге листать итеп дип Бер ике кеше генә игътибар итеп ярдәм кылу сузса да, томшыдан күл җыела. шулай. Син үзең дөньяга, кешеләргә карата шундый ачык, миңа калса бу дөньяда бөтен кешедә яхшы кебек тоеладыр сиңа. Әллә мин ялгышаммы? Явыз кешеләр очраганы бармы юлыңда? Менә шулай бирим алайса сорауны. Очрап торадыр инде алар. Ул бит дөнья шундый кызык ул. Яши ул тагын да кызыклана дип әйтим соң. Баштарак мин булай дип уйламыйдым. Менә хәзер күзәтүләрем буенча, мәсәлән, менә нинди кайфтә чыгып китәсең син иртә белән өйдән. Менә нәкъ шулай була синең көнең. Ничектер теге усалланып чыгып китсәң, булгалый андый вакытларда теге мен бит инде алиха түгел. Кайсы бер вакытта теге ачуда чыккан вакыт була. Йокы туймаган мәсәлән, төнлә каяндыр кайтып кергәнсең, анда иртә белән торасың будильник буенча. Ашарга да җитешмисең, чәй эчәргә дә җитешмисең, каядыр чабарга кирәк. Теге ашыгасың, бераз теге психоланасың да кебек. Светофорда да кызыл төс. Һәр вакытта уже андый вакытта светофорда кызыл төс, сине обязательно подрезать итәләр, сине монда камил вакытта бит мөмкин бу вакытта кешеләрне гаепләү. Шулай бит. Нишләпсең булар булай иттереп йөриләр? Юри сөйләшкәннәрме соң булар бөтенесе мине? Миңа каршы. Миңа каршы дип. Мин алай уйламыйм. Әйтәм, Гөлназ, син бит беләсең, димәк, үзең эшеңдә син психолангансың. Давай тынычланабыз димен. Һәм үземне ниндидер теге башкачарак руслыга кертеп җибәрергә тырышам. Кушам магнитоланы, куям яраткан радионы, яраткан җырларымны тыңлый башлыйм. Һәм әкрен-әкрен үзеңне рәткә кертсәң, әйтәм, син ашыйсың киләме дип сөйләшәм. Ашыйсың килә, шундай усалмы син? Туктыйм, мәсәлән, бер җиргә чәй эчәм анда. Дөнья ямьләнеп китә бит. Менә шундук үзеңне кулга алып, тынычландырсаң, светофорда да яшел төс, бер кем юлыңны да кистертми, все, дөнья рәтләнде, әйтәм, все нормально булды. Демәк, син үзеңне ишетәсең, үзең белән гармонияда яшисең. Әйе. Мин беләм, мәсәлән, кибеттә шулык, кассада, нишләпсең булар тормозить итеп торалар дигән уй килсә, әйтәм, Гөлназ, димәк, син просто ашыгасың. Тынычланабыз. Тынычлансаң, бөтен сәләткә керә. Сабырлыкка өйрәтәсең үзеңне. Шул вакытта Син сабырмысың? Мин бик сабыр. Мин кайсы бер очракта артыгы белән сабырдыр дип уйлыйм мин хәтта. Хәтта кыенлыкта күрәсең. Әйе.
мен әйтәм, кайсы бер вакытта үз-үземә әйтәм, инде мен әйтәм, усалланырга да өйрәнергә кирәк бераз Гөлназ. Менә ничектер менә шулай. Сабырлык белән үз сүзеңне әйтә алмау бу Вот. икесе ике нәрсә түгел микән соң? Безнең диндә бит сабыр булырга кушкан. Бәлки икесе ике әйбердер. Димәк, син кирәк вакытта үз сүзеңне әйтә алмыйсың. Андый очраклар да була. Хәтта ярар инде дип теге менә русча кайсы бер рус сүзләрне русча гына әйтә аламмысың инде мин. Менә принятие дигән сүз бар бит әйме? Кабул ит. Ярар инде менә кабул итәсең бөтен әйберне. Ярар. Менә обстоятельствоны ничек бар шулай кабул итәсең. Соң сиңа Аллаһ Тәгалә шулай җибәргән икән, син кабул итмичә бит инде. Мен кабул итәм инде. Хәлем Ярар юк. инде дип. Ярар. Көрәшергә кирәк дигән фикер киләме башыңа? Кайсы бер вакытта мен әйтәм, бу хәтле кабул итү инде Гөлназ кирәк микән димен. Бераз инде бәлки карышырга да кирәктер димен. Ничектер менә шулайрак. Табигатым шундый дип әйтимме соң? Ярый, без Мөхәррәм аеның нәрсә икәненә төшеник, даими сәхифәбезгә тукталыйк, аннан соң дәвам итәрбез. Мөхәррәм айы. Мөхәррәм ислам календарының беренче айы һәм ураза тоту өчен Рамазаннан кала иң кулай ай. Имам Муслимның хадисләр җыентыгында түбәндәге хадис китерелә. Рамазан айыннан соң иң яхшы ураза Аллаһ аенда, Мөхәррәм уразасы. Бу айның 10нчы көне Гашура көне дип атала. Һәм нәкъ шушы көнне ураза тоту айрыуча хәерле санала. Бу көн уразасына өстәп тагын бер көн. Ягъни Мөхәррәмнең 9нчы яки 11нче көннәрендә ураза тоту киңәш ителә. Мөхәррәм айы сугышлар һәм конфликтлар тыелган 3 ай Рәҗәб, Зөлкәгъдә һәм Зөлхиҗҗә айлары белән янәшә тора. Коръән Кәримдә булай диелгән: Күкләрне вә җирне яралткан көннән алып, Аллаһның хисабына күрә айларның саны 12. Аларның 4-се сугышу харам айлар булып хисаплана. Диннең дөрес хисабы шулдыр. Тәүбә сүрәсе 36нчы аят. Мөхәррәм айын матәм айы дип тану шәригать күзлегеннән караганда дөрес түгел. Хөрмәтле тамашачылар, без бүген хәерле сәгатьтә тапшыруында Гөлназ Сираева белән әңгәмә корабыз. Гөлназ, син елга бер булса да үзеңнең 10 ел элек һәм хәзер нинди икәнеңне чагыштырып аласың икән. Беренчедән бу нәрсәгә кирәк, икенчедән үзгәрешләр зурмы? Үзгәрешләр бар. Бу миңа кызык. Һәм үзгәрешләр бит алар уңай якка. Уңай Алар бит якка булса уңай яхшы. якка. Мин һәр вакыт тикшерәм, теге 10 ел, 5 менә күптән түгел генә 5 ел элек төшкән фотога карадым да, мен әйтәм, ул вакытта мин вообще карт булганмын икән. Юк, чынлап та шулай. Психологлар әйтү буенча, алар теге исследованиялар, төрле тикшерүләр үткәргәннәр, кеше үзен ничек программалаштыра, ул нәкъ шулай булачак. Алла бирса, 10 елдан әле мин үземнең тагында матуррак, тагында яшьрәк булып күренүемә, булуыма, тагында сәламәтрәк булуыма һич шиксез ышанам. Шулай булсын. Тикшереп карарбыз әле, Алла Алла бирса. фотолар буенча. Менә монсы 2019, монсы 2029 дип. Кеше бит кайсы бер вакытта уйлый, мәсәлән, юк инде, менә табигатьтә шул каралган, ул бит инде кеше картаерга тиеш. Ул кеше картаячак. Чынлап та. Бу син димәк картлыктан куркасыңмы? Нәрсә бу? Картлык белән көрәшәсеңме син? Курку түгел бу. Андый мөмкинчелек бар икән. Гомер буена матур булып, яшь булып калырга, нигә аның белән файдаланмаска? Бу хәзер ниндидер процедуралар турында барамы? Юк, бу уйлар турында, фикерләр турында. Ичке тоемлау. Ичке тоемлау.
Процедуралар алар да бар. Но аларга гына әгәр дә син ихластан ышанасың икән, мәсәлән, анда 50 яшьтә хатын-кыз матур була алмый, анда 30 яшькә күренә алмый дибейме? Процедуралар булышмый. Сен ышанырга тиеш иң баштан, әйтәләр бит философия буенча мысль первична дип. Шуңа күрә безнең фикерләү ул беренче чиратта. Менә син матур булу серләреңне беркемнән дә яшермәсең, шулай бит. Менә шушы яшерүчеләрдән, аны сер итеп саклаучыларга менә ничек карыйсың? Белмим инде, мәсәлән, минем әйләнә тирәмдә андый кызлар юк. Без бөтенебез нәрсәдер табабыз икән. Менә мин бит әле менә шуны белдем. Айда менә шулай итеп карыйк әле, мин шулай итеп карадым. Бака миңа булышты. Менә шундый китап укыдым, менә шулай. Мин хәзер анда Инстаграмда шундый, мәсәлән, фейсблогерга язылдым. Ул менә шулай дип әйтә. Без моның белән бүлешәбез. Һәм минем әйләнә тирәмдә нәкъ шундый иптәш кызларым да, минем сеңелләрем, апаларым да дип әйтим. Шуңа күрә андый кешеләр минем тирәдә гомумән юк. Син үзең ачык булгач, синең әйләнә тирәндәгеләрең дә нәкъ шундый. Менә нәкъ шундый. Без кызлар белән күрешәбез дә, фикер алмашабыз. Ничектер ул, гомумән хәзер информация дөньясы бит инде. Ул информация, ул интернетны ачсаң бик күп, аны теге фильтр аша үзеңә кирәклесен таба белергә генә кирәк. Шуңа күрә нәрсәнедер яшереп тоту, аның бер мәгънәсе дә юк. Иҗат синең өчен нәрсә ул? Ой, ул минем тормыш. Кахва булмаса, Шәй, каты шәй. синең өчен иң яхшы ял нинди? Иң яхшы ял сәяхәт. Каядыр бару, юл. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыруы дәвам итә. Бүген студиябызда кунакта җырчы Гөлназ Сираева. Гөлназ, син ашарга пешерү серләренә мин әнидән төшендем дисең. Ризык әзерләгәндә һич шиксез кәефең яхшы булырга тиеш дисең, тәмле булсын өчен. Тагын нинди кагыйдәләрең бар? Нәкъ менә аш бүлмәсенә кагылышлы. Беләсезме, нәрсә дип әйтим? Бәлки бу җавабым шапта бетмәс кайсы бер хатын-кызларга дип әйтимме соң. Кәефең начар булса, менә хәерлерәге ашарга әзерләмәү. Чөнки бу опять-таки минем фикер генә түгел, бу шулай психологлар да шулай дип әйтә. Хатын-кыз начар кәеф белән теге менә ой, менә әзерләргә кирәк дип кенә әзерләсә, ой, менә әзерләдем дә менә ашагыз дип теге җанын, күңелен бирмичә. Хәтта ул ашау агу сыйфатларына да хас була. Зыян китерергә мөмкин. Ләкин син иреңә менә минем бүген кәефем булмады әле, бармакка суырып тор әле дип әйтеп булмый бит инде, шулай бит. Вакытта кирәк дип тә әзерләргә туры килә. Ну, кәеф инде ул көн саен булмый түгел. Андый вакытта, демәк, андый вакытта ничек тә булса кәефне күтәрергә кирәк башта. Кәефеңне шундан да теге белгән дугаларыңны укырга кирәк. Белмим, анда физик күнегүләр эшләп алырга кирәкме? Башкачарак теге фикерләргәме, яраткан киноны тиз генә карап алыргамы, бер сериясын булса да шунда. Шул вакытта ашарга әзерләргә. Әллә нигә бер теге кафега чыгып кирсәң дә була бит инде. Кунакка барып килсәң дә була, иптәш кызларыңамы, анда гаилә дусларыңамы, туганнаргамы. Ысуллар күп бит инде. Шулай. Гаилә дусларына шалтыратасыңмы? Мин ашарга пешерәсем килми, без иребез белән бүген киләбез. Әйе, мәсәлән, шулай. Ул бит шулай сөйләшеп куйсаң да була. Сез башка вакытта менә синең кәефең булмаганда сез безгә килерсез дисең. Шулай. Чыннан да чыгу юллары бар. Күп, аны уйларга гына кирәк. Шулай. Инстаграмга кире әйләнеп кайтсак, артист кешегә әлбәттә тәнкыйтен дә язалар, әллә нинди начар комментарийлар да язалар. Син ничек карыйсың моңа? Ничек кабул итәсең? Мин моңа бик тыныч кабул итәм бу әйберләрне. Чөнки шундый фикер бар. Мин моны нәкъ шулай булуына ышанам. Нәрсә генә язмасын кеше, нәрсә генә әйтмәсен, кеше һәрвакыт үзе турында сөйли. Димәк, ул сиңа яза икән, ой,
бу күлмәк сезгә вообще килешми, вообще ямсезләндерә. Димәк, бу аның проблемасы. Ул үзен ямсез итеп хис итә. Бу менә нәкъ аның психологик проблемасы. Ул үзенең теге серләрен ачып бирә шуның белән. Үзе алай дип фикерләмәгән кеше бер кашан да андай коммент язмый. Шул ук, мәсәлән, интерьер булсын, ул күлмәк булсын, ул кемдер анда күрә матурлык, кемдер күрә ниндидер кимчелек эзләү. Гомумән, бик күп кешеләрдә ул шундый гадәт инде ул. Төрле җирдә, бөтен җирдә кимчелек эзләү. Шулай бит, аның булсын, мәсәлән, 80% яхшылыгы ул аны күрми. Менә шул 15-20% начарлыкка ул шуңа менә күзен ташлый, карашын шунда ата һәм начарлыкны гына күрә. Андый кешеләр бар бит инде. Һәм шул фикерен җиткерүне кирәк саный. Безнең теге опять шул психология законнары буенча безнең карашыбыз кая төшә, безнең энергия шунда китә. Һәм русча әйтимез инде, татарчасын хәзер тәрҗемә итеп карыйм. Без игътибарны кая күбрәк ташлаган сайын, бу моментлар безнең тормышта арта бара. Димәк, син начарга Юнәлтсәң игътибарыңны, начарлык синең тормышыңда һаман күбәя дә көбәя. Тормышыңда бит инде явыз кешеләр дә очрыйдыр. Бу бәхетсез кешеләрме алар? Ничек уйлыйсың? Күпчелек вакытта шулай. Күпчелек вакытта шулай. Көнләшү хиссе хасмы сиңа? Көнләшү хиссе хас. Хас кайсы бер вакытта теге көнләшү бу ниндирәк формада көнләшү. Менә онсын үзең аңлатыйм да, нинди формада көнләшү белән авырыйсың син? Артист кешенең булырга мөмкин бит инде менә. Иҗади көнләшү булырга мөмкин. Шулай бит. Бар инде ул, менә миңа да шул дәрәҗәдә булырга иде. Менә минем дә фәлән җиргә барасы килә, мәсәлән. Бар инде ул андай бер гел юк дип әйтмим мин аны. Үзеңне вакытында туктата белер кирәк. Ничектер теге төшенкелеккә бирелеп китмәскә. Ул бит курт ашый бит. Аңа кирип китмәскә кирәк. Андай уйлар миндә гел тумый дип әйтмим мин. Барлыкка килә алар. Үзеңне туктатасың да булганна шөкер. Шулай дип яшәсәң, көнләшү ярар. Көнләшү бит әле үзеңне теге үстерүгә дә сәбәпчел булырга мөмкин. Этәргеч булыр. Этәргеч, мин әле димәк, миңа әле үсәргә кирәк, камилләштерергә кирәк. Мәсәлән, анда кайсыдыр моментларыңны карыйсың инде үзең шунда. Шуңа күрә аны ничек кабул итәсең, начарлыкта дип кабул итәргә мөмкин. Һәм үсәргә этәргеч дип тә кабул итәргә мөмкин. Ярар. Гөлназ, алга атларга инде бөтенләй хәл калмаганда, бер нинди максатта, бер нәрсәдә кызыксындырмаганда нишләргә кирәк? Үзгәртергә кирәк тормышны. Үзгәртергә кирәк. Кайсы бер вакытта теге обыденность дигән әйбер барлыкка килә. Менә кайсы бер вакытта бит менә кеше ничектер бер төрлелектән туя. Арый, туя. Андый вакытта сәяхәткә чыгып китү. Әйтергә мөмкиннәр инде теге бөтен кешенең дә финанс мөмкинлеге юк. Бит ул, мәсәлән, башка шәһәрдә яшәүче туганың янына да барып кайтырга мөмкин. Шулай бит инде барып кил, урманга чыгып кер, анда велосипедыңа утыр да, каядыр анда елга буена яки белмим инде анда. Туганнарыңны искә төшер. Чыгарга кирәк, ул менә замкнутый кругтан диясем килә минем. Мәсәлән, син эшкә бер генә юл буенча йөрисең икән, гел менә урау юл белән бар. Әйтәләр бит инде, кухняда ашама, спальняда аша, кухняда йоклый башла. Теге үзгәртергә кирәк фикерләрне. Менә гадәти тормыш агышын, менә агымын башкачарак иттерергә кирәк. Башкачарак карарга кирәк. Мин үзем, мәсәлән, бер генә төрле китә башласа, ул вакытта гадәттә 8дә торган булсам, әйтәм, так, көн сайын 8дә тордым, что-то нәрсәдер үзгәртергә кирәк. Иртәгә торабыз 6да. Будильникны куям да, 6да торам. Һәм гомумән башка фикерләр килә башка. Менә башкача көн була ул. Или мәсәлән, көн сайын 8дә торамы? Юк, әйдә менә бүген
Иртәгә йоклыйбыз әле. 8-дә тормыйм да, менә бүгенге кебек, менә мәсәлән, бүген 11-нче яртыга хәтле йокладым, бу миңа хас түгел, алай торып йоклау. Тотам да йокы туйганчы йоклыйбыз. Менә шулай үзгәртәм мин. Димәк, кайфың булмауны, уңышсызлыкларыңны читтән эзләргә кирәкми, бары тик үзеңнән, үзеңне үзгәртергә, тормышыңны, тормыш рәвешеңне үзгәртергә кирәк. Син психология китаплары бик күп укыйсың бугай. Бик күп укыйм, әйе. Алай, белем дәрәҗәсендә, ниндидер... Кайсы бер вакытта курсларга да йөрим. Курсларга да йөрисең. Әйе, йөрим. Булай инде һөнәрең буенча син җырчы. Җырчы. Әйе. Вокально-хоровое творчество дигән факультет бетердем, институт культуры. Нәрсә алып килде сине бу психология дөньясына? Менә шул тормыштагы сынаулардыр инде. Сорауларыңа җавап табар. Сорауларыма җавап кирәк бит, әйе. Ярар. Күңелле бәйрәм темаларына күчик. Нинди кайсы бәйрәмне аеруча көтеп аласың? Мин бик яратам яңа елны. Менә туган көнне дә яратам, яңа елны да яратам. Ниндидер этап, рубеж дип әйтим, мин нәтиҗәләр ясарга яратам. Һәр вакыт 31 декабрь көнне, бер 5ләрдә, 6ларда, әле табынга утырганчы, мин ачам үземнең көндәлегемне, карыйм үземнең язган планнарымны, нәрсәндер галочка куям, монсы үтәлде, монсы үтәлмәгән, теге икенче елга күчә кайсы бер планнар. Менә шундый теге үземчә этапларга бүленә минем. Димәк, синең әле шундый көндәлегең дә бар? Әйе, ел сайын шулай язам. Нәрсәгә кирәк ул өйрәтә безгә дә? Белмим, миңа кызык бит инде ул. Кайсы бер, мәсәлән, максатлар анда алар актуальностьларын югалта. Алар уже кирәк түгел икән, уйлыйм. Бу миңа кирәк булганмы инде менә бер ел элек. Хәзер бу миңа вообще бу булмаган бу әйбер, теге тормышка ашмаган. Но аның кирәге дә юк уже. Ничектер югалта ул. Тормыш үткән сайын кайсы бер әйберләр теге төшеп кала, ул уже актуаль булмый. Кыйммәтләр үзгәрә. Анализ ясар өчендер инде. Кирәктер, белмим. Мин яратам менә шулай анализ ясарга, бөтен әйберләргә, теге чагыштырырга, ничек булган, ничек хәзер. Хәтерлим, бәләкәй вакытта әнине мин интектереп бетерә идем. Мин әйбәт укыдым бит инде мәктәптә теге. Әни әйтә иде ул һәр вакыт 4ле алып кайтам да инде, елыйм, бу трагедия бит инде, трагедия. Казан кирәк түгел. Ул 5легә укуларың, мин бит укыдым үзем өчен, әниләр өчен түгел, аларга кирәк түгел иде алар минем 5легә укыйм. Укуым. Әнә безнең менә отличница бар иде мәктәптә, хәзер аның анда тормышы бик матур түгел. Ул аның белән генә түгел дигә иде. Борчылма бу хәтле 4леләргә. Мин әйтә, шунда сорау бирә идем. Менә сезнең ярар 5легә укыган кыз, менә хәзер шулай яши. Менә 3легә укыган кешеләр, менә алар хәзер ничек булган да, менә хәзер ул ничек. Башларын катырып бетерә идем, әниләр, мин теге вечный почемучка, мин һәр вакыт сорау бирә идем әниләргә. Ул бит менә хәзер бала-чагаларга җиңел, интернетны ачасың да, бөтен сорауга анда җавап бар. Без бәләкәй вакытта интернет юк бит инде ул. Юк ул интернет. Әни белергә тиеш. Мин бөтен нәрсәне әни белергә тиеш. Мин әнине интектерә идем. Ул миңа кызым белмим, мин моны белмим, бара тиңә сорау бир. Әти уны каян белим инде мин. Мәсәлән, мәктәптән анда бернинди таныш булмаган сүз ишетеп кайтам да. Нәрсә ул менә? Нәрсә ул интеграция? Ну, мәсәлән, шунда әни дә каян белсен. И миңа бит кызык. Өйдә бит инде ул энциклопедиялар юк бит инде. Беләсез, мин нишли идем. Мин аның үземә теге ул ситуациядән чыгу ысулын таптым. Шундый кызыксындырган сорауларны, сүзләрне бер блокнотка язам. Һәм бер-ике атнага бер барам библиотекага, читальный залга, алам менә шундый большая энциклопедия, һәм бөтен сүзнең нәрсә аңлатканын, мәгънәсен үземә шулай библиотекада, читальный залда язып утыра идем. Бу, оказывается, менә моны аңлата икән. Моны минем иң яраткан шөгылем менә шул иде, библиотекага кирип, читальный залга. Өйдә юк бит инде андый китаплар, менә мондый томлы, словарь Ожегова анда, бөтен сүзләрнең мәгънәсен шулай белергә. Һәм минем хыял бар иде, менә бу китаплар өйдә булсын иде. Каян чыксын инде ул? Мен шуларны изучать итеп утырырым, сүзләрнең мәгънәсен. Бик хикмәтле кеше икән бит син. Менә кызык була иде. Хәзер мен әйтәм, мен шундый шат интернет барлыгына. Кайсы вакытта трафик битеп китәме, интернет тотмый. Мен шул вакытта, мәсәлән, үземә кирәкле әйберне карый алмыйм. Менә нәрсә ул?
Ну, шулай ук менти кызыксынган өлкөлөр менен бик көп. Мәсәлән, кичә кайтып барабыз, карыйм, машиналар да кызыксындыра бит инде мине. Бер Toyota үтеп китте, RAV4 ашаган, ләкин RAV4 түгел, шуның ниндидер бәләкәйрәк кенә версиясы. Нинди машина бу? Моны күргән юк. Шундый ук интернет, так, Toyota, новый Toyota. Ага. Анда HR нәрсә инде чыккан шундый бәләкәй версия, купешка. Әйтәм, миңа менә үз сорауыма җавапны шундук белергә кирәк. Менә шундук. Шуңа интернет миңа смартфон, аның зарядкасы бетү минем өчен трагедия. Интернет бетү трагедия. Мен кайсы вакытта шогыштырам. Интернет бетсә, мен әйтәм, как будто Алла сакласын, минем как будто диге неемне зрениемне кисеп ташлаган кебек. Алла сакласын берүк. Ну, менә шулай инде ничектер шундук ответ кирәк миңа, менә шундук җавап кирәк. Нәрсә икәнлеге. Ярар, иң зур трагедиялар шушы булсын Гөлназ. Зарядка бетүдә трафик бетү. Трафик бетү, зарядка бетү. Алда сине бары тик шатлыклы мизгелләр генә көтеп торсын, Алла бирсә. Амин. Миңа бик кызык булды синең белән әңгәмә кору. Син минем өчен гомумән, мин сине җырчы буларак кына белә идем, билгеле. Шәхес буларак та син минем өчен ачылдың. Тамашачыларга да миңа калса нәкъ шулайдыр. Бик кызыклы шәхес син. Менә алга таба да сиңа исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы, иҗади уңышлар. Гаилә иминлеге телибез. Бик зур рәхмәт. Һәр башлаган өчен уңышлы булсын. Рәхмәт. Юлларың имин хәерле булсын. Яңа идеялар килсен сиңа. Юлда да, дигәндә монда бәхетле бул. Рәхмәт. Һәммәбезгә дә шулай бәхетле булырга язсын. Амин. Хөрмәтле тамашачылар, бүген хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта җырчы, алып баручы, көләч йөзле Гөлназ Сираева булды. Сезгә дә исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы теләп, саубуллашабыз.